Зәңгәр экрандар янына күркәм юбилейын билдәләүсе Фәридә Зиннәт кызы Хәмидуллинаны сакырабыз. Һин бит кырдарда югереп, елдәр менән кавышып үскәнһең, тау ярып ургылган елганың көмештәй саф һавын эскәнһең. Көндәрең булманы гел тыныс, күп булды давылы, бураны, кайвакыт күңелең күктәрен кап-кара болыттар ураны. Барыһын яхшыга юраның, калтырап төшмәнең халкындан, маяк булды безгә һәр вакыт, без дип янган йөрәк ялкының. Аппак кардар ява иңдәреңә, яңы елдың яңы көнендә, бәхетле бедәсәй, һинең янда, бүген һинең туган көнеңдә. Кадерле сәйбез Хәмидуллина Фәридә Зиннәт кызының ошо көндәрдә олы юбилейы. Сәйбез Күгәрсен районы Күгәрсен авылында күп балалы, абруйлы, тату гаиләлә туып үскән. Әлеге көндә тугандары менән аралашып, тату гомер итәләр. Туган йәнле, кунаксыл, юмарт ула сәйбез. Матур кәңәштәре менән тугандарына һәр сак ярдәмгә килә. Әлеге көндә ул зур күркәм өендә дәртләнеп дөнья көтә. Атайыбыз рухына тугры. Дөньяһы котлы, бәрәкәтле, үзе кеүек өйе лә көлеп, балкып тора. Сәйбез бик мөләйим кеше. Йылмаюы кояш нуры, йөрәге яхшылык, изгелек менән тулы. Эш һөяр, тыңгыһыз, эшләмәгән эше, бешермәгән аш һавы юктыр ул. Әсәй, ошо сафлык бөркеп торган ак кардарга төрөнгән ямьле кышкы кистә туган көнеңдә һиңә бер теләк, исән һау бул. Тагы озын-озак елдар һинең матур юбилейларыңда бергә осрашырга насип булһын. Без һине яратабыз, хөрмәт итәбез әсәй. Иң изге теләктәр менән улдарың Альберт, Марат, кызың Резида, килендәрең Гөлнур, Ләйсән, ияндәрең Юнир, Тимур, ияnsәрдәрең Эльвина, Алһыу, Әдилә, Элина. Хөрмәтле Фәридә Зиннәт кызы, якындарыгызның изге теләктәрен йырга кушып юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөнья
туйган Яшет Худай йөзләре тулган өчен Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай йөзләре тулган өчен Якты дөньялардан кем туйган Яшет Худай йөзләре тулган өчен